13 ноябрь көне Сыйфа Басырова исемендәге район мәдәният йортында шояннар һәм тапкырлар хәрәкәте үз җанатарларын җыйды. Зона турларында уңышлы чыгыш ясаган Симәк, Түбән Табын, Метрәй, Вәрәшбаш, Иске Карамал авыл җирле командалары юмор һәм сатирада көч сынашты. Гомумән шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесе уеннарында бу елны безнең район күләм 16 авыл җирлеге командасы катнашты. Һәм инде алардан иң-иңнәрне сайлап алып, 5 команданы без бүген район мәдәният йорты сәхнәсендә сынаячакбыз. Шулай ук уеннарга бераз гына кызык төсмер өстәү йөзеннән без инде танылган блогерларны Шушы КВН мәктәбе үткән егет-кызларны чакырабыз. Бүген дә андый кунагыбыз бар, Муслим кияүе, Рәмис. Минем монда туганнар бик күп яши. Икенчедән, хәзер инде уже иң зур икенчедән дип әйтим, минем хатыным шул якныкы. Вот, әби бабай монда. Божай. Вот, и һәм дусларны күп минем монда. Командалар тамашачыга онытылмас күңелле кич бүләк итте. Районыбызда өметле, талантлы яшьләр бар, һәм алар һаман үсә, шомара гына бара. 2005 елдан ук оешып килгән команданың без дәвамчылары булабыз инде, яшь поколениесе. Мин бик шатмын бу бәйгедә катнашуыма, финалга чыктык. Мин үзем инде юмористик тапшыруларны бик яратам. Һәм инде шушы КВНны калдырмаска тырышабыз, инде карарга тырышабыз. Бик тә инде Метрәй командасы өчен җанатам. Метрәй кырмыскасы һәм инде башка командаларга да уңышлар, әйбәт кенә чыгыш ясасыннар. Без КВНны бик яратабыз, анда юморлар алып була, үзебезгә әзрәк веселье алып була. Без бу чарага Пушкинский карта ярдәмендә килдек. Без ул карта ярдәмендә төрле концертларга, бәйрәмнәргә йөри алабыз. Беренчелекне Метрәй кырмыскасы командасы яулады. Икенче урында Вәрәшбаш авылының Кәҗәкәйләр һәм Иске Карамал авылының Әшәке малайлар командалары. Өченче урынга Түбән Табын җирлегенең Дөбер Шатыр командасы лаек булды. 4нче урында Симәкнең Шояннар командасы. Җиңүчеләр район мәдәният бүлеге дипломнары һәм акчалата сертификат белән бүләкләнде. Лилия Шәймиева, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.